Эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру. Яңа гына безгә килеп кушылган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф телибез. Бүген Нәүрүз Күл халыкара студент спектакльләр фестивале эшен башлап җибәрде. Фестивальнең максатлары хакында без студиябезнең кунагы, театр тәнкыйтьчесе Нияз Игламов белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез, Нияз әфәнде. Исәнмесез. Менә һәрбер фестивальнең максаты була бит инде. Менә бу фестивальнең максатлары нидән гыйбарәт, шуны әйтеп китсәгез иде. Минемчә, ул аның гыйбарәте исеменнән чыга. Әлбәттә, без бит гел канал алыштырабыз. Гел безгә яңа артистлар килә, милли театрларга. Чөнки монда татар театры гына катнашмый, монда бит бик күп студиялар катнаша. Якутиядан, Азәрбайҗаннан, Казакъстаннан, Эстониядан, Венгриядән һәм башкалар берничә милли студия килә. Андый фестивальләр күп Россиядә, ләкин менә милли театраль мәктәпләре, милли студентлар спектакльләре беренче тапкыр җыела Казанда. Ничек без әзерлибез студентларны, ничек без аларга белем бирәбез, ничек нинди перспективалар бар, нинди проблемалар бар менә шушы уку ниендә. Чөнки хәзер мәгариф стандартлары бик нык аерылып тора көнкүреш практикасыннан. Һәм башкалар. Менә шуңа башланган бу фестиваль. Аның төбе асылы менә сәхнәләрдә төрле була. Менә төрле илләрдән төрле театрлар, милләт театрлары килә дидегез. Шул вакытта Камал театры сәхнәсендә генә түгел, шәһәребезнең төрле театрларында эшли шушы фестивальдә булып чыга. Әлбәттә, аның төп урыны әлбәттә актерлар йорты Шаповада, аннары училищеның театры, аннары башка театрал, Кариев театры катнаша. Анда берничә площадкада булырга тиеш менә шу тамашалар, спектакльләр, мастер-класслар һәм башка ачык дәресләр. Чөнки алар белән бергә педагоглар килә әлбәттә, һәм алар безгә күрсәтер ниндер мастер-класс. Без алар белән тәҗрибә тупланырбыз, алар безгә карап ничектер бәлки нәрсәдер ниндер яңалыкларны кертерләр үзенең уку процессына. Менә шундый обмен ул булырга тиеш гел. Бер туктаусыз барырга тиеш, ләкин аңарча бик авыр иде, чөнки мәсәлән Якутиядә Арктик сәнгать институты ул бик ерак, аларга килергә бик авыр. Ярый әле менә театр елында без андый мөмкинлек таптык, аларны алып киләбез, күрсәтәбез, чөнки аларның бик кызык милли театры, бик кызык менә шушы укыту процессы. Бөтен җирдә шулай ул. Һәм безнең уртак проблемалар, минемчә. Һәм бу шушы проблемалар турында сөйләшергә кирәк, чөнки элек без ничек өйрәттек студентларны. Һәм хәзер бик нык аерылып тора. Хәзерге көн артисты ул бик күп кырлы талант булырга тиеш. Биергә дә тиеш, җырларга да. Шушы театр системасында, башка театр системасында эшләргә артистларга таләпләр югары булып чыга инде. Югарырак. Хәзер аннары тагын бит бер нәрсә бар. Хәзер милли киносы чәчәк ата башлый. Якутиядә, Казакъстанда, бездә дә Алла бирсә тиздән ул булыр. Шуңа күрә кино артистларны ничек әзерләргә, кино һәм театр артистын ничек әзерләргә. Монда проблемалар күп, монда сораулар бик күп һәм аларны баштан күтәрергә кирәк. Чөнки менә шушы аның бу фестивальнең дәвамы булачак, әлбәттә киләчәктә һәм инде без беренче тапкыр аны үткәреп белербез, нинди юл белән, нинди юнәлештә, нинди юл белән барырга, нинди проблеманы күтәрергә аннары. Хәзер беренче тапкыр инде ул теге беренче бала туган кебек. Без үзебез дә дулкынланабыз, ничек булыр ул, ничек Казан тамашачы ничек кабул итәр, ничек менә үзебезнең педагоглар, безнең укытучылар аны кабул итәчәкләр, театр училищесыннан, мәдәният институтыннан. Сез менә ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә милли театрлар, милли кадрларга кытлык кичерәме, юкмы, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә кичерә. Чөнки менә уйлап карагыз, 90нчы елларда, 80нчы елларда, 70нчы елларда безнең эш кенә татар театры эшләде республикада. Башка төбәкләрдә булмады. Хәзер 13 профессиональ театр бар. Димәк, аларга артистлар җитми башлады. Укыталар шул бер кешеләр. Зур авырлык кичерә әлбәттә менә театр сәнгате шуның белән. Профессионал җитми, кадрлар җитми әлбәттә. Оренбург театрына, Уфа театры, аннары Туймазы театрына, безнең Этния театрына, Буа театрларына җитеп тормый. Ләкин без тырышабыз аны ничек тә булса шушы кадрлар белән обеспечитәргә. Ләкин монда проблема бар. Ул проблема әлбәттә укыту системасында. Һәм укыту гына түгел, менә бик түләүле коммерческая основада бик күп укыйлар хәзер. Һәм әлбәттә җегетләргә, кызларга бик авыр.
уку өчен түләргә. Андый проблема бар һәм без уйлыйбыз хәзер менә шундый иҗади һөнәрләргә, бигрәк тә артистларга ничектер дәүләт тарафыннан бәлки ниндидер ярдәм программасы булырга тиеш. Чөнки аларга театрлар мохтаҗ, профессионалларга андый мөмкинлек юк. Кайбер җегетләр килә дә коммерческийга керәсеңме? Юк, гафу итегез, хәзер аннары бит бик күтәрелде былтыр менә шушы уку бәясе. Хәзер Мәдәният институтында бер елга 178 мең акча сорала. Ул бик зур сумма. Аны күтәрмәслек зур сумма. Әлбәттә, Аллага шөкер, безгә менә Фәрит Бикшәнтәев курсына президент тарафыннан ярдәм булды. Эш малайны алганнар менә шушы грантлар буенча, ләкин бу вакытлы чара. Минемчә, аны типтән үзгәртергә кирәк. Аннары тагын бер нәрсә бар. Менә бик күп хәзер актерлык һәм режиссерлык курслар бар, бердәм курслар. Режиссурага киләләр, күп очракта 90% киләләр мәктәптән түгел, инде театрдан, артистлар. Кемдер ниндидер артист үзендә ниндидер режиссерлык касалатын сизә башлый һәм укырга керә. Инде икенче белем безнең тоже түләүле. Һәм анда бик зур суммалар. ГИТИСны алсакмы, Петербургның академиясын алсакмы, башка җирдә. Монда ничектер дәүләт тарафыннан министерство... Керә инде, әлбәттә, укый шулай бит. Керә, укый, кредит алып та укып була, ләкин бу эш түгел, чынлап та без уйларга тиешбез. Һәм ул проблема Өстәдә, Мәскәүдә дә күтәрелә, министр Мединский да аны ничектер хәл итәргә тырыша. Чөнки ул системалы проблема, ул безнең Татарстан проблемасы гына түгел, ул бөтен Россиягә кагыла торган проблема. Режиссер булмаса, бернинди артистны үстерә алмыйбыз без. Бернинди киләчәк булмас театрның. Теләсә нинди театрны алсак. Режиссер ул төп кеше инде театрда бүгенге көндә. Проблемалар күп, тамашачы театрга килгәч проблемаларны күрмибез бит, инде тамаша гына кылып, рәхәтләнеп генә, хозурланып кына утырабыз, шулай бит. Менә бер генә соравым калды дип әйтәсем килә. Әле бик күңел ниндидер флешмоб көтелә, шулай бит. Менә бу турыда бер-ике сүз генә әйтеп китсәгез. Флешмоб булачак, анда бөтен кеше дә катнашалар бит, шулай бит, теләге булган. Менә бу спектакльләрне килеп карарга тамашачы шулай ук теләк белдерсә, килеп карый аламы? Белмим, урыннар булса, чөнки без сатуга бирмибез ул билетларны. Чөнки бик күп җирдән килә, әйтәмеш, 9 делегация килә. Алар 20-15 кеше килә. Без в основном кеше сәхнәләрендә уйныйбыз. Үзебезнең кеше сәхнәдә, уку театрында, училищеның театрында һәм башка театрында. Шалтыратсыннар театрларга, шалтыратсыннар, белешсеннәр, теләкләре булганнар. Мөмкинлек булса кертерләр. Абылай без әлеге фестивальгә чын күңелдән әлбәттә уңышлар гына телибез, сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез бүгенге көнне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бездә кунакта Нияз Игламов булды.